көчләп яңгыр да ява башлады. Без Кипрда, билгеле инде бу илдә мондый мизгелләр шактый диләр. Лимассол шәһәреннән ерак түгел менә шушындый гүзәл лимон бакчасына килдек без. Монда өлгергән җимешләре дә бар. Шулай ук чәчәк тә атып утыралар. Билгеле инде мандариннар, апельсиннар. Кыскасы могҗиза. Кояшлы, гүзәл Кипрда бүген беренче тапкыр Сабан туйыза. Күрәсез, хөрмәтле тамашачыларыбыз, күпме халык җыелган. Лимассол каласыннан 30 чакрым ераклыкта менә шушындый искиткеч йомшак таулар арасында беренче тапкыр татар милли Сабан туйыбыз гөрләй. Кунаклар да бик менә әлеге гүзәл безнең артистларыбыз алар Лаеш районыннан килгән. Biz endi Татарстаннан 7 кишилек делегация белән килдек. Лаеш районыннан 5 кеше. Татарстаннан читкә китеп яшәсәләр дә, татарлар оешканнар, җыелышканнар менә иң матур күренеш шушы дип уйлыйм мин. Чөнки үзегез күреп торасыз, халык күп җыелган. Это божественно. Прекрасно, очень вкусно, все красиво, вкусно. Мен мындай нәрсені Кипрда әлі көргенім біздің үшін бұл яңа тәжірибе һәм мен бик білем бұл Сабантуй тагын үткәрер дип ышанам. Бик зур рәхмәт Татарстан президентына беренче чатта безгә артистларны җибәргән өчен. Без бик шатбыз аларны күрергә һәм без горур. Шундай матур, шундай организованно, молодцы. Çok güzel ama Tatarlarga alangali salom. Сабантуй ничек матыр, котлыйм сезне татарлар. Bik sağındım Tatar tilin. İlk birinciden elbette hem Sabantoy bunda bulun işitkəş, sıyındım bir katı. Çünkü Tatarca siyəşkən yok indi kupten. Культура Татарстана очень многогранна, многолика, и у нас появилась возможность прикоснуться к этой культуре и увидеть ее воочию. Это очень здорово. Нинди генә уеннар уйнамыйлар бүген монда, хәтта менә әтәч артыннан да чабачаклар. Гомумән, Кипрда уздырыла торган Сабан туй искиткеч моңы белән, уеннары, тәмле ризыклары белән аерылып тора. Молодец, молодец. Участие в Сабантуе каждый всегда. И будет вам счастье. Сабан туйы гөрли бер җирдә уеннар уйныйлар. Ә менә монда Бухара пулавы пешерәләр. Билгеле инде без дә әлеге пулаудан авыз итәргә булдык. Рәхмәт. Әлеге пулауны пешерүче әйтүенчә, ул аны Бухарада әзерләргә өйрәнгән икән. Хәзер без аны шакырабыз. Бик тәмле. Кипрдан татар халкына зур сәламнар юллыйбыз. Алда Сабантуй бәйрәмнәре көтә. Зур сәламнарыбызны Кипрча кайнар сәламнарыбызны юллап калабыз. Будьте счастливы, здоровы и благословенны. Менә елысында килде, сөендем дә, бик матур булган, бик матур. Рәхмәт. Будто оказалась на родине. Когда это все увидела, даже прослезилась. Все было как надо. Сначала дождь, потом солнце, все как положено. Очень рада, очень понравилось. Халык килде, җырлады, бийде, уеннарга катнашты. Һәм күрсәттек инде менә Татарстанда ничек Сабан туйлары ямьле, күңелле, үтә нинди милли уеннар бар, матур уеннарыбыз бар. Бәхетле булыгыз, барыгыз да. Читтә, якында, туган якта яшәүче милләттәшләребезгә зур рәхмәт